Есенмісіз эфирде яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба койбір темалар турында кыскача. Республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә, бу чорда нәрсә эшләргә ярамый һәм нинди җәза каралган. 100 килограммнан артык татар милли сыйлары Мәдинә Мөхәммәтҗанова һәм аның командасы хәрбиләр өчен чираттагы чәкчәк партиясын әзерләде. Бүгін Татарстанда аномалиясы һава торышы аркасында шторм кисәтүе игълан ителде. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан Республикасы буенча баш идарәсе хәбәр иткәнчә, һава температурасы 9 градустан алып 12 градуска кадәр артачак. Термометр баганалары 27 градуска кадәр күтәрелергә мөмкин. Эсселек 26 апрельгә кадәр дәвам итәчәк. Шулай ук гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре республикада янгынга каршы махсус режим гамәлдә булуын искә төшерә. Бу чорда нәрсә эшләргә ярамый һәм нинди җәза каралган, тулырак алдагы материалда белерсез. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре табигать сөюче бакча берләшмәсе бакчачыларына республикада гамәлдә булган янгынга каршы махсус режим турында искә төшерә. Ләлә Галиуллина әйтүенчә, ул кагыйдәләрне бозмый. Хәзер чәчәкләр, ачык грунтка үсентеләр утырту белән шөгыльләнә. Где-то недели 2 тому назад нас предупредили, что никаких пожароопасных мероприятий проводить на территории нашего СНТ любителей природы нельзя. Вот, поэтому мы считаем, что мы должны правила соблюдать, тем более мы живем тут не одни. Общество есть общество. Янгынга каршы махсус режим 4 апрельдән гамәлдә һәм бу вакытта билгеле бер чикләүләр каралган. В этот период запрещается приготовление пищи на открытом огне, сжигание мусора, бытовых отходов, травы, также запуск пиротехнических изделий 1-3 классов опасности, запуск неуправляемых изделий, конструкция которых выполнена из горючих материалов, принцип подъема которых основан на нагревании воздуха внутри сгораемой конструкции. Бакчачылар әйтүенчә, әлегә янгынга каршы махсус режим гамәлдә булганда, алар чүп-чар җыялар, алдан ук су туплаганнар. Мусор складируем в бочки, пересыпаем удобрениями, и у нас будет компост из этого. А вот веточки все складируем за ящиком, чтобы никто не смог поджечь. Они лежат кучечкой, закрыты, их никто не видит. Мусор мы уже сожгли в начале апреля. У нас ничего, никакого мусора нет. Шашлыки ребята жарят на мангале. Вон уголь у нас стоит, огнетушитель стоит, бочка с водой, бочка с водой, бочка с водой. Везде у нас все есть. Комсомол районы территориясында 13 бакча ширкәте урнашкан, рейдлар даими булачак дип хәбәр иттеләр гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, яңалыклар. Җиңү билгесен бүләк итте. Җиңү паркында архитектура һәм дизайн мәктәбе укучылары Чаллы халкына патриотик темага значоклар тараттылар. Россия флагы, мәңгелек ут, самолет, йолдыз, кызыл байрак, барлыгы 600-дән артык билге әзерләнгән. Возьмите, пожалуйста, значки, мы их сами раскрашивали. Значокларны архитектура һәм дизайн мәктәбе тәрбияләнүчеләре үзләре эшләгән, аларны Георгий тасмасына беркетеп куярга була. Прежде чем приступить к этой работе, естественно, мы провели с ними интересные разговоры о важном, да, проговорили, почему георгиевская ленточка, почему значок. И радует то, что наши дети чтят эту традицию. В преддверии 80-летия Великой Победы Акцияга 34-нче балалар бакчасын тәмамлаучылар һәм 23-нче мәктәп укучылары, шулай ук хәрбиләр дә кушылды. Алар барысы да бергә Георгий тасмаларын Чаллы халкына тараттылар. Они носятся на левой стороне груди, зацепляется. На машины их не надо крепить, на дворники, на зеркала где-то. Георгиевская ленточка – это знак победы нашей. Очень даже приятно. Это же память о наших дедах, о них. Когда они воевали там, когда шла война. Многие не было бы их, нас бы не было. Шулай ук архитектура һәм дизайн мәктәбендә окоп шәмнәре өчен банкалар һәм этикетлар әзерләгәннәр. Аларда балалар Бөек җиңү көненең 80 еллыгына багышланган рәсемнәр ясаган. Аларны без бергә үзәге волонтерларына тапшырдылар. Алар бүгенге көнгә 23 мең шәм җитештергән. Дети настолько молодцы, прям это вообще, я вообще восхищение от них. Прям надо же придумать каждый отдельный рисунок. И все по тематике. Это вообще бесподобно, конечно. Знаете, что происходит там? Война идет. Идет война. Грохочут танки, стреляют снайпера. Акция узагында 23-нче мәктәп укучысы хәрбиләргә сугышка юк шигырын сөйләде. Аны ул әбисе белән бергә иҗат иткән.
Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. 100 килограммнан артык татар милли сыйлары Шолдан Мәдинә Мөхәммәтҗанова һәм аның командасы хәрбиләр өчен чираттагы шәк-шәк партиясын әзерләде. 622 контейнер хәрбиләргә җибәреләчәк. Ләкин бу гына да түгел, тартмаларда сугышчыларны тагын сюрприз көтә. Нинди, бу хакта алдагы минутларда. Шәк-шәк терапиясы белән Мәдинә Мөхәммәтҗанова махсус хәрби операция башланганнан бирле шөгыльләнә. Чираттагы мәртәбә алар командасы һәм битараф булмаган шәһәрдәшләр белән бергә 2 көн эчендә 100 килограммлы татлы сый әзерләгәннәр. Барысы да 300-дән артык йомырка, 45 литр май, 30 килограмм он һәм бал киткән. Общий бүтін сібірге 3 заход ясадық қызлар білән. Біздің инде 622 контейнер болды. Ол біздің 100 килограммнан әзген артығырақ болды инде. Ну, әйтірге керегін 100 килограмм деп әйтегін наш әйтіріп. Қызларымыз бик тырыштылар, молодцы. Кішім көбірек болған сайын көбірек дейлер. Бұна көпме үлгірәлдік шылай ясадық инде. Тәмле сыйлардан тыр сугышчыларны 41-ші комплекста яшәүче шәһәрдәшебез ясаган күңелле сюрприз да көтә. 41-ші комплексның жерлеу рәисенең анда бір ние яшәүчесе безгә шундый чебурашкаларны бирде, как безнең талисман, амулет инде менә шундый матурлар алар. Аларга һәрбер коробкага берәрне салдык. Безнең җегетләребез үзебезнең менә йөрәк җылысын аларда туйсыннар дип. Посылкаларны егетләргә батыр һәм көчле кызлар үзебезнекеләрне ташламыйбыз 16 төркеме волонтерлары шәхсән китерәчәк. Волонтерлар өчен бу махсус хәрби операция зонасына беренче генә сәфәр түгел. В каждом подразделении у нас чак-чак Мадины. Помимо мы везем баги, транспорт, тяжелую технику, электрику, стройку, предметы оборудования, быта и адресные посылки. Сугышчылар өчен бу гуманитар ярдәм генә түгел, бу өй җылысы һәм туган якның бер өлеше диләр волонтерлар. У ребят настрой какой? Боевой, как обычно. Устали, но они вида не подают никогда. Мы когда приезжаем, они все храбрятся. Мужчины. Инде якын арада үзебезнекеләрне ташламыйбыз 16 төркеме волонтерлары юлга чыгачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Фермер продуктларын китерү, микро үткәргечләр, кием сату һәм башкалар чалу укучылары үзләренең бизнес проектларын якладылар. Яршалыда мин эшмәкәр шәһәр конкурсы узды. Иң яхшылары акчалата бүләкләр алачак. Укучылар нинди проектлар тәкъдим итте? Бу хакта хәбәрчебез материалында. Укучылар жюрига төрле проектлар тәкъдим иттеләр. Мәсәлән, кием, аксессуарлар сату, микрояшелчәләр үстерү. Берничә ай дәвамында балалар үз остаслары белән шөгыльләнделәр, концепция эшләделәр, бизнес-проект әзерләделәр. Сегодня у нас идет общая работа над тем, чтобы ученики уже со школы понимали, чем они будут заниматься, интересно ли им предпринимательство, в какой сфере оно им интересно. И мы ходили в школы, рассказывали структурно лекции на разные тематики, которые касаются вот именно предпринимательства. Чара эшмәкәрлек лабораториясы партиясы проекты кысаларында узды. Төп максат акчалата бүләк түгел, ә яшүсмерләрдә эшкуарлык фикерләвен һәм күнекмәләрен үстерү, инициативалы укучыларга ярдәм итү дип билгеләделәр остазлар. В этом году у нас из проектов это мобильная стоматология. В общем-то, ребята придумали проект, где передвижной фургон и внутри стоматологическое кресло. В общем-то, можно лечить зубы. Вот. Это первый проект. Второй проект направлен на разработку и продажу спортивных товаров с татарской национальной символикой. Проектларны яклаганнан соң жюри әгъзалары катнашучыларга кимчелекләрен һәм өстенлекләрен күрсәттеләр. Шулай калга таба эшләү буенча киңәшләр бирделәр. Проект интересен в том, что это молодые предприниматели, и мы для детей показываем путь успеха, что в нашем городе тоже можно быть успешным, реализоваться и добиться определенных успехов. Это самое важное сегодня. Это, наверное, профориентационная работа. Нәтиҗәдә иң яхшы команда булып 10-нчы мәктәп укучылары танылды. Нәкъ алар бизнес-проект номинациясында җиңеп төп приз 50 000 сум акча алачак. Лилия Гатина, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Приглашаем на зеленую неделю с 25 апреля по 1 мая. Саженцы, рассада, дачный инвентарь на выставке ярмарки «Дача, сад, огород». ВЦ «Экспокама». Отдыхай, мам, я сам приготовлю. Хорошее поколение воспитали. Макароны в ассортименте 900 грамм 89,90.
Получите деньги от 3000 до 10 миллионов рублей в КПКГ «Господдержка». Оставьте заявку, дождитесь решения и получите деньги. Набережные Челны, улица Академика Рубаненко, дом 6. Телефон 99 96 42. Работаем 14-й год.